Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Әти-әни сүзләреннән кала, барыбыз өчен дә иң кадерле сүзләр ул әлбәттә туган йорт сүзләре. Кайбер якларда ызба дип тә әйтәләр. Әлеге сүзләр беренче карашка гади генә булып тоелса да, күпме җылылык һәм яктылык сыйдыра бит алар. Һәр кайсыбыз өчен газиз, кадерле сүзләр. Бүгенге тапшыруыбызда өй, йорт, ызба сүзләренә күзәтү ясарбыз. Өй сүзе башка телләрдә ничек яңгырый? Танышып бетик. Рус телендә дом, чуаш телендә шурт, удмурт телендә корка, эрзе телендә кудо, мукшы телендә кут, мари телендә пёрт, башкорт телендә өй. Татар телендәге өй сүзе йорт, тору урыны мәгънәләрен аңлата. Саннар белән кушылып килгәндә ул авыл мәгънәсендә бирә. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә өй, яшәү, тору өчен салынган бина кырылма дип язылган. Кайберәүләр өй сүзен өю фигыле белән дә бәйле дип карыйлар, ләкин бу шикле фараз. Филолог Андрей Коннов фикеренчә, йорт сүзе гомум төрки югыры, юры һәм йөрү сүзләреннән килеп чыккан. Себер татарларында авылларны рәсми рәвештә йорт дип атаганнар. Демьяновлар йорты, Козымлылар йорты. Хәзерге көндә йорт сүзе рәсми телдә кулланылмый. Алайда Йортабор авылы бүген дә сакланып калган. Бу төрки сүзнең өй, җир, ил, рух дигән мәгънәләре дә бар. Соңрак йорт рус теленә алынма сүз буларак кереп, Үзәк һәм Урта Азиядә яшәүче күчмә һәм утрак тормышлы халыкның күчереп йөртелә торган торагын аңлаткан. Йорт сүзенең лексик мәгънәсендә торак компоненты гына түгел, кешенең яшәү урыны компоненты да аерыла. Чөнки йортны башка торак объектларыннан аера торган төп компонент булып нәкъ соңгысы тора. Үз чиратында йорт, кырылма, торак, бина, өй синонимнары да бер-берсеннән күләмнәре, материаллары, кулланылуы белән аерылалар. Мәсәлән, йорт төшенчәсе яшәү өчен төрле оешмаларны урнаштыру өчен билгеләнгән кырылма мәгънәсен белдерә. Кырылма, кырылган киртә, каралты кура, бина мәгънәсендә. Торак, яшәү, тору өчен билгеләнгән бина. Бина, зур йорт, архитектура кырылмасы. Өй, яшәү өчен салынган бина. Өй, йорт сүзләре белән бәйле мәкаләләрне дә искә алып үтик. Өйне сала башлаганчы нигезен ныгыт. Өйдә утырып шәһәр алып булмый. Йорт хуҗалыгы чабата ясау түгел. Заманасына күрә өйе, өенә күрә көйе. Ике хуҗалы өйдә чүп тездән булыр. Өй кырган, уңар, өйсез кеше туңар. Википедиядагы мәгълүматлар буенча, ызба авыл җирендә урнашкан агач бүрәнәләрдән эшләнгән торак йорт. Кызыл балчыкка бай районнарда ызба урынына мазанкаларда эшләнгән. Баштагы вакытларда, ягъни 13-нче гасырга кадәр ызбаның эчтән бере җир астында урнашкан була. Ишекләр урына бары кишем генә булган. Идәннәрне балчык алыштырган. Ызба эчендә учак ягарга да мөмкин булган. Аның тирәсендә гаилә җылынган. Ызбаларда кышын терлек тә тотылган. Мишәр халкында башта өй дигән сүз кулланылмаган. Өй сүзен ызба үз сүзләре алыштырган. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Өйләребездә, йортларыбызда, ызбаларыбызда тынычлык, бәхет, иминлек, җылылык хөкем сөрсен. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.